Эфирда Татарстанның Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Кадрлар кытлыгы, җәмәгать транспорты эшендә кыенлыклар. Преобразование сельской школы, он направлен на поддержку сельских школ, в которых отсутствуют педагоги некоторых предметов. Шәһәр һәм район сессиясында проблемалар күтәрелде һәм бурычлар билгеләнде. Койнар ошлар һәм психолог ярдәме. Конечно, будем помогать нуждающим. Әлмәттә тест режимында кеше приюты эшли башлады. Әлмәттән 634 кеше интернациональ бурычын үтәргә киткән. Спасибо вам, дорогие ветераны, за ваше героическое прошлое, за ваше мужество и отвагу. Соңгы совет солдаты Афганстан җирен калдырып чыкканга 35 ел тулды. Кадрлар кытлыгы, җәмәгать транспорты эшендә кыенлыклар. Хәл итүне таләп итә торган проблемаларны сессияда күтәрделәр. Ул Татарстан премьер-министры Алексей Песошин катнашында узды. 2023 елга йомгак ясалды һәм агымдагы елга бурычлар билгеләнде. Шәһәрне үстерү өчен иң мөһиме әлмәтләр өчен дә, шәһәргә күченергә теләүчеләр өчен дә уңайлы шартлар тудыру. Бу хакта район башлыгы хисап сессиясында сөйләде. Шәһәр уңайлы булсын өчен коммуналь өлкәдә хезмәт күрсәтүне үстерергә һәм идарәче компаниялар белән халык мөнәсәбәтләрен җайга салырга кирәк. Город взял на себя функцию. Шәһәр кешеләр һәм идарәче компаниялар арасында арадашчы функциясын үз өстенә алды. Ләкин бу безнең функция түгел. Без идарәче компанияларның административ аппаратын алыштыра алмыйбыз. Собственной ответственности за свои дела. Соңгы 2 елда автобус паркы тулыланып тора. Шәһәр өчен 5 троллейбус, 3 электробус, 9 автобус һәм шәһәр яны маршрутлары өчен 13 автобус сатып алына. Мәгариф өлкәсендә дә йомгак ясалды. Мөһим вакыйгаларның берсе югары нефть мәктәбе ачылу. Это событие федерального. Бу федераль әһәмияткә ия булган вакыйга. Ул безгә төрле төбәкләрдән иң яхшы студентларны һәм галимнәрне җәлеп итәчәк. Традицион рәвештә студентлар шәһәрчеге шәһәрне активлаштыру үзәкләренә әверелә. Студентлар җәмгыятьләре шәһәрнең үсүе өчен яхшы мөхит, аннан яңа стартаплар һәм предприятияләр үсә. Кайвакыт корпорацияләрдә. Район кадрлар кытлыгы белән дә очрашты. Авылларда укытучылар җитмәү проблемасын дистанцион рәвештә хәл итәләр. Пилотный проект преобразования. Авыл мәктәпләрен үзгәртеп коруның пилот проекты. Кайбер фәннәр буенча педагоглар булмаган урыннарда аларны онлайн режимда башка мәктәпләрнең югары квалификацияле педагоглары алыштыра. Который проводит уроки в онлайн режиме. Сессияда башка өлкәләр турында да сөйләштеләр. Сөт җитештерү арткан, ләкин авыл хуҗалыгының барлык проектлары да тормышка ашырылмаган. Шулай ук яңа торак йортлар барлыкка килергә тиеш. Шәһәр 320 квадрат метр торак төзү проектын раслаган инде. Мобилизация башланганнан бирле Әлмәт районы махсус хәрби операция зонасына 400 тонна гуманитар ярдәм җибәргән. Бу хакта хисап сессиясында Тимур Нугуманов сөйләде. Бу вакыт эчендә 370 миллион сумнан артык ярдәм юллана. Хәрбиләргә кирәкле җиһазлар һәм техника җибәрелә. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз, гуманитар ярдәм штабы йөкне 15 тапкыр илтеп тапшыра. Зәйдән Луганск госпиталена чираттагы гуманитар ярдәм озатылды. Бу Закамье помощь госпитален волонтерлар төркеме аша җибәрелгән 16-нчы ярдәм. Кирәк яраклар тутырылган зур йөк машинасы азатлык китерүче һәйкәл яныннан кузгалды. Волонтерлар зур йөк машинасына кирәк яраклар, азык-төлек җыелмасы, җылы киемнәр тутыралар. Бу юлы гуманитар ярдәм Луганск госпиталендә дәваланучы хәрбиләр өчен әзерләнде. Госпитальләр алгы сызыктагы хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм җыю Зәйнең үзәк стадионында оештырылган. Бирегә Әлмәт, Түбәнкама, Чаллы һәм башка районнардан изге күңелле кешеләр кирәк яраклар китерә. Бу Закамье помощь госпитален волонтерлар төркеме аша җибәрелгән 16-нчы ярдәм. Озату чарасы гадәттәгечә азатлык китерүче һәйкәл янында узды. Зәй халкының бердәм булуын, аны җыю эшендә активлы күрсәтүче оешма предприятиеләрне район башлыгы да билгеләп үтте. Центр отгрузки здесь, вот поэтому, конечно, маленький такой муниципальный город Заинск становится центром притяжения той работы, значит, которую мы сегодня вместе проводим.
Район җитәкчелеге уешма предприятие җитәкчеләре Яшар Миешеләр хәер фатихасы белән йөк машинасы олы юлга кузгалды. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Әлмәттә махсус хәрби операцияда катнашучылар һәм аларның гаилә әгъзалары өчен вакансиялар ярминкәсе узачак. Эш эзләүчеләр шәһәр оешмаларында буш эш урыннары турында мәгълүмат ала, ярминкәдә катнашучы предприятиеләрнең кадрлар хезмәтләре вәкилләре белән очраша, шулай ук хезмәт һәм мәшгульлек турындагы законнар мәсьәләләре буенча консультацияләр ала алачак. Вакантлы эш урыннары ярминкәсе 21 февральдә узачак. Чара Нур үзәгендә сәгать 10-да башлана. Азнакай районы авыл җирлекләрендә хисап җыелышлары уза. Атна дәвамында шундый чаралар Микулино, Вахитов, Кәкре елга, Чимадур, Бирючевка авыл җирлекләрендә үтте. Урсай авыл җирлегендә исә халык өчен икеләтә бәйрәм булды. Бу көнне яңа модульле фельдшер-акушерлык пункты да ачылды. Анда безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Урсай авыл җирлеге үз эченә 2 авылны ала, Урсай һәм Мөслим авыллары. Бирдә 782 кеше яши. Хисап җыенында катнашучылар алдында еллык эш йомгаклары белән Урсай авыл җирлеге башлыгы Зилара Рәхимҗанова чыгыш ясады. Чарада шулай ук Мөслим авылында туып үскән, авылны саклап калу өчен бөтен көчен биргән, бүгенге көндә крестьян фермерлык хуҗалыгын җитәкләүче Ландыш Закирова да катнашты. Әлеге хуҗалык районда алдынгылар рәтендә бара. 500 башка якын өрөмөгезле терлек асрала, 2500 гектар мәйданда чәчүлек җирләре бар. Халыкка хезмәт хакын халыкка бирә барабыз. Налогларын түлибез, алган лизинговыйларны алганнан түләп барабыз. Бөтен менә бу авылда булган бөтен бәйрәмнәрдә катнашабыз. Инде үзебезнең авыл җитәсен халыкка ярдәм итмичә, үзем шунда яшәгәчтен, үзем шулны кылгачтын, авылны саклап калырга дигән бөтен өмет инде шушы авылда яшәтергә, авылда яшәргә. Урсай авыл җирлекләрендә федераль программаларда тормышка ашырыла. Шуларның берсе Мөслим авылында ачылган өр-яңа ФАП. Рәхмәт безнең үзебезнең җитәкчелеккә, республика җитәкчелегенә менә шушы программага безнең районыбызда шуны керткән өчен район башлыгына Марсель Фаришка бик зур рәхмәт. Без шушы именно Мишәр Мөслимне бәләки генә авылга менә шушы ФАП программа керткән өчен без бүген аны ачып җибәрдек. Яңа ФАПның фельдшеры Шулпан Ибрахимова Мөслим авылында әле 2023 елның август аеннан гына эшли. Моңа кадәр халыкны клуб бинасында кабул итә идек. Монда шартлар бөтенләй башкача ди ул. Монда кешегә беренче ярдәм күрсәтү мөмкинлекләре бар. Төрле процедуралар үткәрергә, йөрәк яздырулар, давление үлчәүләр, күз басымнарын һәм дә инде башка күп төрле җиһазларыбыз бар. Мондый заманча уңайлыклар сәламәтлек саклау милли проекты кысаларында булдырылды. Кайнар ризык һәм психологик ярдәмне хәзер кеше приютында алырга мөмкин. Ул тест режимында эшли башлады. Берничә көн эчендә мохтаҗларга 150 порция ризык таратылды. Төшке ашка нәрсә каралган һәм приютта тагын нинди ярдәм алырга мөмкин? Алдагы сюжетта сөйлибез. Благодарен этому приюту. Благодарен тем людям, которые создали этот приют. Бу йортның исеме Сергей. Ул Шевченко урамындагы 3нче йортның подъездында яши. Бүген ул кеше приютына таратылган кайнар ризык өчен килгән. Тебе батон нарезной. Көн биргә ашарга килүчеләр саны арта. Әгәр кеше авырып үзе килә алмаса, төшке ашны өйләренә китерә алалар. А может тузыгыз итәрсез тагын? Юк, хәзер биреп җибәрәм, сезгә итәрсез больница. Ул минем менә хәзер урамга йөри алмый, кыш көне. Сез мин сезгә сорап. Монда якын тирәдәге йортлардан гына килмиләр. Әйтик, Миңнебай авылында яшәүче хатын-кыз психологик ярдәм сорап килгән. Вот приехала пообщаться с психологом. Психолог белән сөйләшергә килдем. Мин моңа бик мохтаҗ, чөнки мондый хезмәтләр өчен түләү мөмкинлеге юк. Минем пенсиям зур түгел. Мин приют ачылуына бик шатмын. Что открылось такое заведение, так сказать. Ксения психотерапевт булып эшли. Кеше приюты барлыкка килгәнен белгәч, шунда ук кешеләргә ярдәм итәргә булдым ди ул. Ризыкларны шәһәрнең җәмәгать туклануы пунктларында хәләл стандартлары буенча әзерлиләр. Конечно, будем помогать.
Әлбәттә, мохтажларга ярдәм итәчәкбез. 2 төрле пылау әзерләнә, 2 төрле лагман һәм шурпа. Барысы да 2-шәр төр. Шурпа готовится 2 вида. Все по 2 вида азиатские наши свои блюда. Мохтаж кешеләргә кайнар ризык көндезге 1-дән 2-гә кадәр атнага 6 көн таратыла. Ярдәм сорап шул ук сәгатьләрдә мөрәҗәгать итәргә була. Кеше приюты тест режимында эшли. Муса Җәлил безгә бәяләп бетермәслек рухи байлык калдырган шагыйрь. Аның иҗатын белмәгән, аның искиткеч көчле рухына сокланмаган кеше юктыр. 15 февральдә Әлмәттә Муса Җәлилнең тууына 118 ел тулуны билгеләп үттеләр. В душе я взрастил ваши всходы, ныне в отчизне цветите в тепле. Сколько дано вам огня и свободы, сколько дано вам прожить на земле. Җәлилнең иҗаты сугыш чоры белән тыгыз бәйләнгән. Башта шагыйрь сугыш хәрәкәтләрендә турыдан-туры катнаша, яраланганнан соң концлагерьга эләгә һәм анда аның төп сынаулары башлана. Шагыйрь тормышының бу өлешен бөртекләп торгызырга туры килә. Митингны традиция буенча язучы һәйкәле янында оештырдылар. Муса Җәлилне искә алырга килүчеләр арасында район башлыгы Тимур Нугуманов та бар иде. Это настоящий символ. Символ духа нашего народа, символ уверенности в правильности пути, который мы все выбираем. Это бесконечное служение, когда человек не поддается соблазну сиюминутному и жертвует свою жизнь ради своих идеалов. Муса Җәлилне 1 минут тынлык белән искә алдылар. Соңгы совет солдаты Афганстан җирен калдырып чыкканга 35 ел тулды. Әлмәттә әлеге тарихи вакыйгага багышланган митинг елдагыча Хәтер мәйданында узды. Бирегә район җитәкчелеге, Афган сугышы һәм башка кайнар нокталарда хезмәт иткән ветераннар, шәһәр җәмәгатьчелеге килгән иде. Спасибо вам, дорогие ветераны, за ваше героическое прошлое. Кадерле ветераннар, батырлыгыгыз өчен рәхмәт. Яшьләрдә туган илгә мәхәббәт тәрбияләгәнегез өчен дә рәхмәт. Бүген бездә бәйрәм генә түгел, бүген Хәтер көне дә. За воспитание молодежи и прививание любовь к родине. Сегодня у нас не только праздник, сегодня у нас день памяти. Район хәрби комиссары Ришат Сабиров билгеләп үткәнчә, Әлмәттән интернациональ бурычны үтәргә 634 кеше киткән һәм узган еллардагы сугыш хәрәкәтләре ветераннары беренчеләрдән булып, үз теләкләре белән махсус хәрби операция зонасына юл тоталар. Калучылар хәрбиләргә ярдәм итүдә актив катнашалар. Митингтан соң һәлак булганнарның гаиләләре белән очрашу оештырылды. Афганстандагы сугыш 10 елга якын дәвам итә. Аның аша 550 мең совет солдаты һәм офицеры үтә. 72 кеше Советлар Союзы герое исемен ала. 15 меңнән артык солдат чит җирдә һәлак була. Баулыда итекле хоккей буенча традицион турнир узды. Хоккей уйнау өчен тимер аякта шуа белү мәҗбүри түгел ди баулылар. Турнир Энгельс урамындагы 50-нче йорт ишеге алдындагы хоккей тартмасында узды. Беренче тапкыр итекле хоккей турнирын 2023 елда үткәрделәр. Быел 2 команда катнашты. Исергәп авылыннан Капрон һәм Баулыдан Dream Team. Командалар 3 таймда 10 минут уйнадылар. Турнир Баулыдан Dream Team командасы файдасына 6-5 исәбе белән тәмамлана. Алар кубок ияләре. Баулы районының спорт һәм туризмны үстерү бүлеге башлыгы Илмир Сабиров сүзләренчә, мондый кышкы уеннар киләчәктә дә үткәреләчәк. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.